Хайырлы ирте, Татарстан дәүләт телевидениесенең яңалыклар чыгарылышын башлыйбыз. Студияда Гөлназ Ибрахимова безнең бүгенге чыгарылышта. Ниһаять, үзебезнеке Татарстанда модульле электрон җиһазларның нигезен тәшкил итүче ана платасын җитештерүне эшләтеп җибәрделәр. Шәфкать туташы 30 елдан артык сәламәтлек өлкәсендә хезмәт итүче Лилия Сибгатуллинаны район халкы шулай дип йөртә. Насырый белән янәшә Яшел Үзән районында милли тарихыбызны өйрәнгән татар укымышлысы булганлыгы ачыкланды. Чыгарылышыбызны һава торышыннан башлыйбыз. Бүген 14 ноябрьдә урыны белән кыска вакытлы яңгыр. Җил көньяк-көнбатыштан. Көндез һава температурасы 2-6 градус жылы. Магнит кыры тотрыксыз булыр дип фаразлана. Шушы минутларда Казанда беренче Бөтен Россия туган тел форумы үткәрелә. Ул тәрбия, белем, тел шигары астында уза. Корстың күңел ачу үзәгендә форумның пленар утырышы Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов катнашуында уза. Форумга Россиянең 28 төбәгеннән һәм республиканың белем оешмаларыннан 800-гә якын татар теле һәм әдәбияты укытучылары, дини укыту оешмалары мөгаллимнәре чакырылган. Лаиш районында Татарстанда беренче заводта ана платасын чыгару заводын эшләтеп җибәрделәр. Ул исәпләү техникасын җыюның тулы циклын тәэмин итә. Тантанада безнең иҗат төркемендә булып кайтты. Процесс монтажа начинается с загрузчика. Из загрузчика платы поступают в трафаретный принтер, наносится паяльная паста. Киләсе этап детальләрне урнаштыру, алар өзлексез сигнал тәэмин итә. Плата, она сама цельная. Плата ул үзе туташ ике яктан тора. Биредә компонентлар аскы якка төшерелә. Пассивлар кебек кертелә. Ул резистор һәм конденсатор, актив микросхемалар. Бу өске монтаж технологиясы аны яңа завод базасында басма платаны монтажлау буенча Татарстан инженерлары үзләштергән. Бүгенге көнгә кадәр аларны чит илләрдән сатып алганнар, ә хәзер илнең эчке базарын электроника белән Татарстан тәэмин итәчәк. Куәте беренче этапта елына 300 мең платага кадәр. Это обеспечение независимости нашей страны в области IT. Татарстан илебезнең радиоэлектрон сәнәгате үсешенә бик җитди өлеш кертә. Проект IT өлкәдә илебезнең бәйсезлеген тәэмин итү булып тора. Здесь мы смотрим. Биредә эретеп ябыштыру кушылмаларының сыйфатына ахыргы тикшерү бара. Без монда ышлары корпус астында булган микросхемаларны карыйбыз. Монда рентген безгә эретеп ябыштыру сыйфатын тулысынча карарга мөмкинлек бирә. Сыйфатны тикшерү өчен заманча җайланмалар, мишләр, рентген аппарат сатып алынган. Бу эшкә 2 миллиард сумга якын акча салынган, шул исәптән федераль акчаларда. Татарстан входит. Татарстан сәнәгать үсеше фонды тарафыннан хупланган проектлар саны буенча Россия төбәкләре арасында беренче бишлеккә керә. Бүген без 76 проект өчен 42 миллиард сум акча бүлеп бирдек. Заводны бер ел эчендә Иннополис махсус икътисади зонасында 8000 квадрат метрдан артык мәйданда төзегәннәр. Ул берничә цехны берләштергән. Клавиатурны сизгерлеккә, корпусның ныклыгына, төргәклеккә, температурага карата тотрыклылыгына тикшерәләр. У нас есть термоустановка, в которой мы проверяем температуру от минус 20 до 60 градусов. 2026 елга куәтне елына миллион платага кадәр үстерү планлаштырыла. Димәк, завод Россия электроника базарының 10%-тан да ким булмаган өлешен тәэмин итә ала. Һәм тиздән кибет киштәләрендә үзебезнең компьютерлар, моноблоклар, ноутбуклар, планшетлар пәйда булачак. Алия Галиуллина, Диана Дасаева, Альберт Софиуллин, Татарстан яңалыклары. Теманы дәвам итеп, Россия президенты Владимир Путин киләчәк инженерлары 2023-11 халыкара яшьләр сәнәгать форумында катнашучыларга һәм кунакларга видео мөрәҗәгатендә булай дип белдергән иде. Россиядә сәнәгатьне үстерү һәм модернизацияләү өстенлекле булып тора. Хакимият яңа технологияләр кертүне алга сөрүне, һөнәри белем бирү программаларын яңартуны, тармаклар өчен кадрлар әзерләүне дәвам итә. Шул исәптән машина төзелеше, авиатөзелеш, робототехника кебек өлкәләрдә дә диелә президент мөрәҗәгатендә.
Хәрби хезмәткә чакырылучылар белән эшелонны Көньяк хәрби округ бүлекчәсенә озаталар. Ашыгыч хезмәткә 150 кеше бара. Республика хәрби комиссариатының чакырылыш пунктында аларны озату тантанасы булды. Көзге чакырылыш 1 октябрьдә башланган иде. Һәм бу вакыт эчендә хәрби хезмәткә 1200-дән артык хезмәткәр җибәрелгән. Татарстаннан махсус хәрби операциядә катнашучылар 305 мең сум күләмендә бер тапкыр бирелә торган түләү ала. Әлеге сумма 2023 елның 31 августыннан соң контракт төзегән хәрбиләргә бирелә. Указ бу елның 31 декабренә кадәр гамәлдә. Ватаныбыз язмышына битараф булмаган, кыюлык, батырлык күрсәтергә, ватаныбызны якларга әзер булучыларны батыр контракт хезмәтенә кабул итү үзәгендә көтәләр. Ул бер тәрәзә принципы буенча эшли. Контракт төзегәндә бер тапкыр түләнә торган акча күләме 195 мең сум, махсус операция зонасында булганда ай сайын 204 мең сумнан башлап түләү каралган. Парламентта цифрлы технологиялар өлкәсендә кече һәм урта бизнесны үстерү өчен законнар белән тәэмин итү турында сүз барды. Бу һәм башка темалар турында парламент хәбәрләрендә алар белән Алия Галиуллина таныштыра. Парламентта киләсе 3 елга төп финанс документы өстендә эш дәвам итә. Татарстан бюджеты Дәүләт Советының 48-нче утырышында беренче укылышта кабул ителде. Профильле комитет төзәтмәләр әзерли. Аларны якындагы утырышта карарга ниятлиләр. Депутатлар республиканың экология кодексына митинглар һәм демонстрациялар уздыру, шулай ук янгыннан саклау турындагы законнарга үзгәрешләр кертте. Татарстан Республикасы Дәүләт Советында бюджет турындагы закон проекты эксперт советлары катнашында профильле юнәлешләр буенча парламент комитетлары утырышларында каралды. Депутат берләшмәләре фикер алышты. Парламент тыңлаулары форматында республиканың төп финанс законы тикшерелде. Социаль-икътисади үсеш фаразлары турында вице-премьер икътисад министрлыгы башлыгы Мидхәт Шәһәхмәтов сөйләде. Нечкәлекләр турында финанслар министры Радик Гайзатуллин җиткерде. В целом доходная и расходная часть консолидированного бюджета на 2024 год прогнозируется в объеме 451,7 миллиарда рублей. Бюджет республики на 2024 год по доходам и расходам определяется в сумме 383,9 миллиарда рублей. Республиканың экология кодексына үзгәрешләр кертелде. Алар безнең документны федераль кануннарга туры китерү белән бәйле. Алар нигезендә Россия Федерациясе субъектларының җитештерү һәм куллану калдыклары белән эш итү өлкәсендә вәкаләтләре арттырылды. Бу вәкаләтләр каты коммуналь калдыклар белән эш итү шартламалары буенча исәп-хисаплар ясау максатында мондый калдыкларның күләмен һәм авырлыгын исәпләү усулын билгеләүгә, региональ операторның һәм кулланучының шундый усулны сайлау тәртибен раслауга кагыла. Закон проектында федераль законнарга бу үзгәрешләрне Татарстан Республикасы экология кодексына чагылдыру тәкъдим ителә. Тәкъдим ителгән закон проектына барлык кирәкле бәяләмәләр дә бар. Комитет закон проектын утырышында карады. Парламентта цифрлы технологиялар өлкәсендә кече һәм урта бизнесны үстерү өчен законнар белән тәэмин итү турында сүз барды. Бу теманы икътисад, инвестициялар һәм эшкуарлык комитеты депутатлары күтәрде. Большие надежды на развитие IT-сферы в республике возлагаются на IT-город и на полис. Решение о реализации этого проекта показало, какой эффект может оказать комплексный подход к созданию IT-инфраструктуры. И сегодня, когда наша страна столкнулась с масштабными вызовами, вы об этом знаете, санкциях и так далее, с серьезным оттоком кадров IT-компании, в настоящее время здесь работает более 300 IT-компаний непосредственно и на полисе только. Узган атнаның парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде. 2 декабрьдә Россия халыкара күргәзмә форумы кысаларында Татарстан көне уза. Халык хуҗалыгы казанышлары күргәзмәсендә 89 төбәк үз күргәзмәсен тәкъдим итә. Татарстан 75-нче павильонда стенд киберсфераны тәкъдим итте. Анда Казанда февральдә узачак уеннарны тәкъдир итү була. Павильонда шулай ук картина һәм фото зона өчен тренажерлар урнаштырылган. Экспозицияләр киләсе елның апреленә кадәр эшли. Татарстан стендын КамАЗ мастер узыш командасы җитәкчесе Владимир Чагин карарга чакырды. Наука, промышленность, спорт, традиции, культура всех регионов нашей страны под одной крышей. Хочу пригласить вас обязательно побывать здесь, чтобы еще раз ощутить мощь и красоту нашей великой Родины России.
Эфирда яңалыклар программасы дәвам итәбез. Бөтен дөнья татарларын бер урынга җыйган зур чара Халыкара татар җыры фестиваленең беренче концерты Мәскәүдә узды. Татар артистларының ел буе көтеп алган музыкаль фестивале быел Уфада, Казанда һәм Мәскәүдә бәйрәм ителә. 3 сәгатьлек концерт бер сулышта үтеп китте. Барлык яраткан йолдызларыбыз да бүгенне бер сәхнәдә. Зал легендар җырларга кушылып җырлый. Сәхнәгә Татарстанның халык артистлары белән бер рәттән яшь башкаручылар да чыкты. Бу минем тормышымда икенче татар җыры. Былтыр беренче тапкыр катнаштым. Biraz волнение булды. Ничек кабул итәр тамашачы? Булып чыгармы, булып чыкмас, Аллага шөкер, барысы да булып чыкты менә. Татар җырында чыгыш ясаулар минем өчен аның аерым рухы бар. Чөнки бу татар җыры дигән исеме белән тора. Шуңа күрә бу ниндидер нәтиҗә ясау үзебезнең эшләребездә. Шуңа күрә ул гадәти булуы мөмкин түгел. Әлеге бәйрәмдә артистларыбыз тамашачыга тагын да якыная. Бик яратам бу артистларның барысында. Шул кадәр якыналар, мин аларны һәр көнне карыйм. Шуннан да ул ел нәтиҗәсе дигәндәй, менә шундыйрак мин аңа мәгънә бирер идем. Һәр вакыт тамашачыларга имтихан биргәндәй, менә үзеңнең җырларыңны, мәгънәсен, бөтен нәтиҗәсен җиткерергә тиешсең. Җырчы Азат Фазлыевны кичкенәдән үк шушы фестивальгә тарткан. Мин әлдә хәтерлим. Мин авылда, мәктәптә укыган вакытта татар җыры фестивале электән бит аның тарихы бар. Шуны без аны татар җыры була бүген дип бөтен телевидениелардан шулай карый идек. Утырып, теге гомердә дә анда чыгыш ясарбын дип уйлаган кеше түгел. Татар җырын оештыруда 100-гә якын кеше көч куя. Көтеп алабыз. Бу концертлар бик тә Мәскәүләр өчен кыйммәтле дип әйтимме, аларны бик яратып киләбез. Бик зур рәхмәт оештыручыларга бу концертларны оештырган өчен, шулай итеп матур итеп Мәскәүләргә бәйрәм үткәргән өчен. Бу концерт кына түгел, татар җырының тарихы да. Шушы тарихны күзәтергә сез дә 18 ноябрь көнне Өфе шәһәренә, 16 декабрь көнне Казанга килә аласыз. Миләүшә Гальфанова, Татарстан яңалыклары, махсус Мәскәү шәһәреннән. Дәвам итәбез. Лилия Сибгатуллина 30 елдан артык сәламәтлек өлкәсендә хезмәт итә. Шуның 20 елын Апас үзәк хастаханәсендә шәфкать туташы булып эшли. Шәфкатьле шәфкать иясе турында тулырак итеп, алдагы язмада. Лилия Сибгатуллина Буа медицина училищесын тамамлагач, югары Ындырчы авылына фельдшер итеп билгеләнә. Ындырчы авылында бик истә калган случай, яңа туган бала туды, әнисе авырып китте, 1 айлык бала белән. 2 көн үзем өйдә утырдым, шул балага искусственник булды инде, тирәк күршеләр имездиләр. Менә шул истә калган. 19 яшьлек чагым. Соңрак хезмәт юлын район үзәк хастаханәсендә дәвам итә. Быел аның биредә балалар белән эшли башлавына 20 ел. Лилия Сибгатуллина шулай ук яшь-үсмер егетләрне хәрби хезмәткә әзерләүдә дә зур өлеш кертә. 20 елдан артык бергә эшлибез. Балаларны бик яратам. Әтиәниләр белән тыгыз элемтәдә торам. Көнме-төнме звонить итәләр, сөйләшәбез, язабыз, киңәшләшәм врачым белән. Бер вакытта отказ бирми, яңсыны ял дими, бәйрәм дими. Мин Лилиягә һәр вакыт әйтәм инде. Лилия, әйтәм, син миңа Аллаһ Тәгаләнең җибәрелгән бүләге. Минем уң кулым, Лилия. Бөтен эшне без бердәм эшлибез. Участогыбыз зур булса да, медсестрам әйбәт булу аркасында biz эшне уңышлы гына алып барабыз. Нәни пациентлары белән даими аралашып, киңәшләрен биреп тора. Мәрхәмәтле йөрәге аша һәркем күңелендә хөрмәт хисләре уята. Үз эшемне бик яратам. Яратам, отпусканы менә сагынып чыгам. Эшемне, шурымны. Кичкенәдән үк ак халат киесем килде. Ак халат киесем килде. Медсестра буласым килде. Кызым да шул тәргеш булгандыр. Кызым китте үз юлымнан, хәзер табибе. Лилия Фәхим кызы Татарстан Республикасы Сәламәтлек саклау министрлыгының рәхмәт хаты, күп кенә мактау грамоталары иясе. Ул гаиләсендә яраткан әни, дәвәни булса, хезмәтендә халкының ышанычын, үз һөнәри осталыгы, тырышлыгы белән яулаган хөрмәтле шәхес. Бик яратабыз үзен, хөрмәт итәбез, бер кайчанда кире бармый, гел булышу ягында.
Гөлназ Вәлиева, Гадел Галиев, Ләлә Зайнуллина, Татарстан яңалыклары, Апас районы. Яшел Үзән районында мәгърифәтчелек каһарманы Каюм Насрыйдан тышта милли тарихыбызны өйрәнгән татар укымышлысы Минхаҗетдин Сәйфулла улы Җәбәли тууы ачыкланды. Яңа ачыш турында тулырак Мөршидә Җиһан репортажы. Минхаҗетдин Сәйфулла улы Әл-Җәбәли төп чыгышы белән Яшел Үзән районындагы Мамадыш Әкил авылыннан. Ул 1839 елда туган. Ата-бабалары да затлы һәм укымышлы нәселнең вәкиле. Данлыклы Гали Ишан шәкерте 30 ел Бәшик авылында имам булып торган. Якташлары Минхаҗетдин хәзрәтне искә алып, аның тарихи хезмәтен тәкъдир итте. Бик матур күркәм китап бастырылып чыкты. Шуңа күрә безнең бөтен имамнар районымыздан бүген җыелдылар. Һәм Алла бирсә инде дөрестән дә мондый китап белем бирү асбаплары булган сайын безгә кирәк кулланырга, файдаланырга. Минхаҗетдин Җәбәлинең 1878 елда иҗат ителгән Тәварихы Болгария вә Татария, Болгар һәм Татар тарихы дип исемләнгән хезмәте моңарчы кулъязма рәвешендә сакланган. Шунысы мөһим, ул вакытта халкыбызның үткәне турында татар авторларының бер китабы да басылып чыкмаган булган әле. Ягъни Минхаҗетдин мулла катлаулы тарихи хезмәт язарга беренчеләрдән булып тотынган татар укымышлысы. Бу шәхес безнең Хөсәйн Фәйзханов, Шиһабетдин Мәрҗани, Каюм Насыри, аларга хәтле булган тарихчы галимнәребезнең исемнәре белән рәттән куелырга тиешле зур гыйлем иясе, зур галим һәм милләтебезнең күренекле шәхесе дәрәҗәсендә йөртелергә лаеклы зат бу. Минхаҗетдин мулла Бәшик авылы зиратындагы борынгы таш язманың рәсемен ясап, язуларын күчереп алган. Ул таш язманың елын һәм башка мәгълүматларын ялгыш укыган булса да, ахыргы юлларындагы язуларын күчереп калдырган. Фәнебез өчен ул теркәп калдырган мәгълүмат аеруча кыйммәтле. Аның кабер ташы шушы Бәшик авылының зиратында, ул үзенең тарихи хезмәтендә файдаланылган борынгы истәлекләр дә менә шушы тирә-юньдәге авылларның зиратларында әүвәлге борынгы кабер ташларын бик ныклап өйрәнгән ул һәм беренчеләрдән булып үзенең кулъязмасында борынгы әүвәлге үзенең Бәшик авылы зиратында булган борынгы кабер ташының рәсемен, сурәтен, текстларын язып калдырган. Ул шуның белән дә бик истәлекле. Гомумән тарихыбыз өчен бик кадерле, кыйммәтле хезмәт калдырган зур бөек шәхесләребезнең берсе. Милләтебез үзенең мондый шәхесләрен һич кенә дә онытырга тиеш түгел. Менә ул яңа исем буларак ачылды. Болгар һәм татар тарихи хезмәте татар археографиясе сериясендә бастырылган 31-нче китап. Әзерләүчесе галим археограф Раиф Мәрданов. Китапны тәкъдир итүгә җыелган Яшел Үзән районы мөхтәсибәте имамнары әлеге игелекле эшне башкарып чыгучыларга рәхмәтләрен җиткерде. Миңа кыш көннәрендә Раиф Мәрдановның кешеләре шалтыраттылар, сезнең алда шундый кеше булган икән дип, кабер ташлары бар икән дип, мин тиздән кабер ташларын барып җангадан барлап кайттым да, аларга төшереп тә җибәрдем. Тарихи китапны тәкъдим итүдән соң Минхаҗетдин Җәбәли рухына багышлап корбан ашы үткәрелде. Мөршидә Җиһан, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары өчен Яшел Үзән районыннан. Туган телебезне, гореф-гадәтләребезне саклау, үстерү юнәлешендә үз урынын тапкан аулагы көрәш проекты турында бүген Татарстаннан читтә яшәүче милләттәшләребез дә яхшы белә. Күптән түгел генә Мәскәүдә һәм Түбән Новгород өлкәсендә ярышлар үткәреп кайткан проект авторын һәм җитәкчесен Сәрия Закированы без бүген студияга чакырдык. Актуаль әңгәмә сәхифәсен журналист Миңназым Сәфәров алып бара. Хәерле көн, Сәрия ханым. Хәерле көннәр. Кара кызлардан кышка кирип барабыз. Демәк, әби-бабайлардан калган гадәт буенча озын кичләрне аулак иләр белән төрләндерү чак җитте дигән сүз инде бу, әйме? Безнең күздән генә түгел, ел айланасы аулак иләр гөрләп тора. Җәй көннәрендә сәләт лагерьларында да балалар, безнең нәни балалар белән дә, зуррак балалар белән дә аулак үй көрәшләр, әдәби бәйгеләр узды. Ел дәвамында чарабыз үткәрелеп тора даими. Аулак дигәндә без бит инде теге уен көлке җыр гына дип күз алдына китермибез. Анда балаларның интеллектуаль ягы да тикшерелә дип беләбез. Яшьләрнең менә бу ягы ничегрәк? Бик әзерлекле балалар. Бик әзерлекле балалар. Менә Мәскәүгә барып, узган атна да гына Мәскәүгә барып кайттык, әйме.
8-9 яшьлек балалар, алар Габдулла Тукайның иҗатын, аның нинди әкиятләре бар, балалар өчен нинди шигырьләр язган барысын да әйтеп бирделәр. Алар янәшәсендә укытучысы юк. Димәк, алар әзерләнеп килмәсә, шулай җавап бирә алмас иде. Әзерләнеп, бик зарыгып көтәләр безне. Татарстанда аңлашыла әлбәттә, ләкин Татарстаннан читтә яшәүче милләттәшләребез Казаннан килгән проектны ничек кабул итәләр? Бик җылы, рәхәтләнеп кабул итәләр. Менә мәсәлән әйтик, безнең министрлыкларга бирелгән графикта Мәскәү генә бар язылган. Һәм без инде Мәскәүгә чакырасыбыз килгән Түбән Новгород өлкәсен. Алар безгә чакырырга диеп шалтыраткач, сез Мәскәүгә безнең аша китәсез, әйдәгез безгә килегез. Тукталыгыз диеп. Чөнки алар Мәскәүгә бер-ике команда әзерләп җибәрер иде. Ә без барганда анда 120-ләп кеше әзер китап укып, әзерләнеп, һәм инде йолаларны өйрәнеп, аны регламентка сыйдырып 5 минут эчендә күрсәтерлек бит әле. Алар аны репетициялар ясап, әзерләнеп, безне менә шулай бик күп халык көтеп тора. Һәм инде тагын бер очрак, тиздән Самарага җыенабыз юлга Алла бирсә. Һәм шул вакытта котырткан кебегрәк әйтеп куйдылар, безнең Тольяттида да милләттәшләребез янәшә генә инде 100 генә чакрым диеп, һәм инде без аларга да килергә җыенабыз инде. Юлыңайынан. Аңлашыла. Бу чиракта менә соңгылары икесе турында әйткәндә, Түбән Новгород һәм Мәскәү. Түбән Новгород әлбәттә Нижгар татарларының әби-бабайдан калган гадәтләре кечерәк дип уйларга кирәк. Авыл җирендә күбрәк, район җирендә яшәгәнлектән, Мәскәү балаларының бу әзерлеге ничегрәк чагыштырганда? Нык сизеләме? Балалар, менә кеше яшьтәге балалар, алар урыс мәктәбе битендә, Нижгар татарлары, татар авылларында дип күз алдына китерегез. Һәм инде Муса Җәлил исемендәге гимназия балалары алар сабантуй күренешен күрсәттеләр. Алар анда капчык киеп тә йөгерде, көрәште дә. Алар анда шүлмәк дә ватлар. Мөхит бар димәк, милли мөхит бар. Әйе, милли мөхит бар һәм инде алар зур кызыксыну белән менә шушы йолаларыбызны өйрәнәләр. Амин, шулай булсын, алга таба да дәвам итсен. Аулаги креш проекты ул инде хәзер Татарстаннан читкә чыгып китте дип беләм. Ул дәвам итсен. Семинарлар уза безнең менә хәзер киләчәктә югары уку йортлары белән, СПОлар белән без студентлар белән эшли башладык һәм инде безнең партнерлар исемлегенә студентлар лигасы һәм яшьләр эшләре министрлыгы кушылды һәм шулай ук безнең партнерларыбыз исемлегенә Фәннәр академиясе Татарстан Республикасыннан кушылды. Бергәләп эшләп, менә шушы аулак өйне башта күрсәтеп, аннан фикер алышып, семинар үткәрергә җыенабыз Алла бирсә. Казан шәһәрендә педагогика көллиятендә студентлар белән бергәләшеп без татар әдәбиятында ана образы дигән темага бергәләшеп әзерлибез аулак. Шуннан соң фикерләр алышулар була. Менә киләчәктә Алла бирсә, мин үзебезнең партнерларга бик рәхмәтлемен. Һәр даим менә кайсы өлкәгә генә, кайсы министрлыкка гына мөрәҗәгать итсәк тә, алар безнең проектны хуплап, һәм алар безнең проектны барып, йөреп кайтканнан соң да инде матур бәя биреп, безне үсендереп, канатландырып торалар. Менә шунысы белән безнең аулак өйләр кара күзләрдә генә түгел, ел дәвамында даими рәвештә озак еллар һәрбер балаларга, һәрбер авылга йолаларны, гореф-гадәтләрне өйрәтер һәм инде бергәләшеп татар әдәбияты классикларны өйрәнербез, укырбыз дигән ният белән яшибез. Амин, шулай булсын. Бер хатынның базардан сыйыр урынына үгез алып кайткан ирне ачуланып, җавап биргән ир шикелле теге. Үгез булмагай шурт булсын, балаларга сөт булсын дип әйтте. Шуның шикелле безнең дә уен булсын, аулаги булсын, ләкин милләтебезне, телебезне саклауда ул бер чара буларак кабул ителсен. Ул уен гына дип тә кабул итеп булмый, чөнки анда менә йөзек салыш уены уйныйбыз да, Түбән Новгород түгел, Чувашиядә бит инде сюжет әзерләгәндә, ай, оятка калмас өчен укыдык инде диеп. Шулай булсын, алга таба да. Рәхмәт, исәнлеккә күрешик. Рәхмәт.
Хөрмәтле телевизор караучылар, берничә минуттан эфирыбызны Хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Тапшыруны алып баручы Эльза Әхмәтҗанова белән без хәзер элемтәдә. Эльза, сәламлебез сине. Бүген безне ниләр көтә? Хәерле көн Гөлназ, исәнмесез? Бүгенге чыгарылышта тарихчы Айрат Фәйзрахманов калабызга һәм республика бөек социалистик революция тарихы ничек язылган шул турыда сөйләп. Студиябызга кунакка исә яшәү сәнгате уникаль мәдәни проект авторы, филология фәннәре кандидаты Айсылу Насыбуллинаны көтәбез. Безнең белән калыгыз. Рәхмәт, Эльза. Бүгенге яңалыклар чыгарылышы тәмам. Без яңалыклар иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән, имин булыгыз.